Gene bizgedir. Yaxşı yamanı hamam şu. Kimlerdir? Uşana bizgedir. Kimgedir jaylarak yaraşı. Zor cihat kişinin canında. Sır түгел, bilgili күпләргә. Шушы рышу, шул, җиңү, җиңелү заманда билгели бәяне. Мин сезгә бер серне ачмам. Һәркемгә ул күзе ачылыр. Бу бары каләмгә сыенып, үзеңне уйларга ачу. Җирдә көйләр күп ул. Җир ул көйле. Берне уйлап калыйсың. Ах, уйлап калдым да монысы. Юк. Ул минем